Татар кино дәүләт учреждениесе, Казан киностудиясы фильм тәкъдим итә. Абдулла Алиш, тормыш җыры. Бу аның соңгы төне иде. Бөтен тормышының яңадан кичергән төн. Ул нәрсә турында уйлый? Кемне искә ала? Бәлки туганнарын һәм якыннарын, бәлки туган ягын. Бәлки яшәү һәм үлем турында уйланадыр. Булгач давыл ничек шауламасын, чайкалмасын камышы, ярсы йөрәк дулкынлана, авыр сагышы. Беренче кат күзем кояш күргән җирләр ерак калды. Тирә-ягым көзге булыт кебек кайгы чорнап алды. Туган илем, барлык рухым сиңа, барсын синең өчен. Якынлыгың синең белмәдем мин ерак китми торып. Ничек яшьлек тәмен без белмибез, картлык килми торып. Ах, кайда сез, безне тәрбияләп үстерүче изге аналар? Ах, кайда сез, сарылып елый-елый, озатып калган сабый балалар? Әти, син нәрсә язасың? Әкият улым, Миңа сөйләле алайса. тыңла акылым. Бер әбинең ике әтәше булган. Бу әтәшләрнең берсе ак, берсе кара икән. Әтәшләр күп вакытларын сугышып үткәрәләр. Бер дә бер көнне бу әтәшләр шулай бик каты кычкырышканнар һәм канга батканчы сугышканнар. Әбинең моны күреп бик ачуы килгән. Буларны ни эшләтим икән дигән. Тегеләрне бик каты ырышкан, сугышмаска кушкан. Әби аларның әләкләүләреннән дә туйган. Тукмарны култыгына кыстырган да каядыр күтәреп киткән. Суярга алып китте ахры мине, дип курыккан Тукмар. Ләкин әби аны күршеләргә генә кертеп торган. Ялгыз калгач, Чукмарга бик күңелсез булган. Аның күңеле тулган. Тукмар да Чукмарны бик сагынган булган. Һәм киләчәктә бер дә сугышмаска сүз бирешкәннәр. Хәзер инде алар бик тату яшиләр икән. Тик аларга кушылган исемнәр генә аларның электәге шуклыкларын күрсәтеп, исләренә төшереп тора икән. Мин адаштым юлдан. Төн караңгы. Белмим, нидер көтәм. Кайда икән минем якын дуслар? Кайда минем иркәм? Басып торам текә яр шитендә, карыйм тирә-якка. Шул чак янган кебек асуланып, батыр кояш калка. Кулы белән нәфис пәрәнҗәсен акрын ашкан сыман, тирә-ягын һаман яктылата, күтәрелә томан. Тормыш шишмәсенең горур адымын тәбриклиләр кошлар.
Чәчәкләрдән ява бер туктаусыз рәхмәтле алкышлар. Кызганмый ул. Минем өскә сибә көләч нурын, хәтерләтеп анам иркәләвен, аның йомшак кулын. Уртаклашам йөрәк кайшыларын, мин дә аның белән. Кояш бабай, барыр юлым кайда, дигән сорау бирәм. Һәрбер эшне җитез эшли торган, корыш кебек ике улым бар. Ике кулым кебек үсеп килгән, булышчым бар, ике улым бар. Ике күзем минем үткен күз, күрә кайда дошман пысканын. Ике күзем кебек ике улым, сизгер саклар илнең постларын. Шуышмасын дошман тирә-якта, колакларым яхшы ишетә. Мин үлсәм дә ике улым кала. Алар иштер иксе ничектә. Ике аягым минем чыдам булды, ерак поход чыккан чакларда. Аякларым кебек ике улым да сынатмаслар әле ятларга. Әти, минем ялкысым килми, мин куркам. Кемнән куркасың, улым? Безнең стәл астында бабай яши. Улым, анда минем иске читекләрем ята. Барыбер. Курыкма, улым, мин бит синең белән. Әйдә күзләреңне йом, мин сиңа бик куркак һәм бик батыр турында әкият сөйлим. Бер баланың аппак куяны белән бик матур песие булган. Песи бер нәрсәдән дә курыкмый икән. Аңа теге бала бик батыр дип исем кушкан. Куян дер-дер килеп, бар әйбердән дә шүрли, аны бик куркак дип атаган. Бик куркак бер көнне стенада кытышкыч әйбер күргән. Колаклары бик озын, мыеклары селкенеп тора, үзе бик килбәтсез икән. Куркуыннан куян нишләргә дә белмәгән. Баскан урыныннан кузгала да алмаган. Ярый әле бик батыр килеп җиткән. Һәм бик куркакка бераз кычкырган. Әй, юләр дигән бик батыр. Үз шәүләңнән үзең куркып торасың ич дигән. Man nicht zur Vergötterung So einen Vater muss ich einem so hassen. fremd werden. Көн буе ашка интегеп, йоклый ярканат. Качан кара төн туар дип, ярыктан карап. Мин ярканат кебек һич тә яктыдан качмам. Иркәләп сигән кояшка булмамын дошман. Мин барамын якты көнгә, ачык йөз белән. Хуш киләсез, көләч иртә, дигән сүз белән. Шул таң белән кояш кайта манчылып нурга. Сәлам туган авылыңнан, дигән сыман миңа. Кадерле әнием, сиңа саулык теләп кайнар сәламле хат җибәрәм. Әнием, без ерак юлларга чыгарга торабыз. Аңлыйм синең борчуларыңны. Тыныч бул, исән-сау булырмын. Әнием, минем сиңа бик зур үтенечем бар. Минем балаларымны кара. Мине караган кебек аларны да назла. Галимҗан өчен борчылма, ул штабта эшли. Гаптри өчен дә борчылма. Тынычлыкта яшә. Синең изге кылган дугаларың безне ташлап китмәсеннәр. Былтыр кыйган алма какларын син, чикләүкләр җыеп, киптереп, аларга дип, һаман саклыйсыңмы, сагыш белән көтеп, тилмереп, тешләреңдә һаман алар белән, көндезләрен укып хатларын, теткәләнгән кагаз битләренең һәрбер сүзен инде ятладың.
Әти, сен соғышасың да қайтасың бит? Сен ол фашистларны жеңәрсеңме? Бүтін халық туған илебезнең сагына басты. Без аларны җиңәрбез. Мин тиздән кайтып та җитәрмен. Син ышан гына. Күпме кагаз языла безнең хакта. Бәлки кабат аны укырлар. Иптәше өчен кеше корбан була. Шундый инде безнең гасырлар. Көрәш белән керәбез дә ахыры кабергә. Язган икән соңгы сулышыбызны илебез бәхете өчен бирергә. Язучы Абдулла Алиш 1944 елның 25 августында Берлинның Плитцензия төрмәсендә батырларча һәлак була. Мин Алишев Абдулла Бариевич. Язучы Абдулла Алиш. 1001 укчы полк кызыл сугышчысы. 1941 елның 12 октябрендә Брянск янында чолганышта калып, әсирлеккә төштем. Татар хәрби әсирләре арасында листовкалар таратуда гаепләнеп кулга алындым. Безнең язмыш шундыйдыр инде. Без соңгы сулышыбызга кадәр халкыбызга турылыклы калабыз. Эх, ничек яшисе килә. Кадерләрем, сезне очратып, баштан үткәннәр турында сөйләшәсе иде. Хушыгыз, сезнең турылыклы дустыгыз, улыгыз һәм ирегез Абдулла Алиш. Сценарий авторы һәм режиссеры Татьяна Литовец. Оператор Сергей Литовец. Продюсеры Михаил Михайлов.